Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: "Asqalu şey'in fil mizanil hulukul hasan." Күркәм хылык кыямәт көнендә үлчәүдә иң авыры булыр. Менә без бүген инде ничәнче хадис укыйбыз? Бүген Аллаһның рәхмәте белән 194-нче хадис укыйбыз. Һәм шушы хадисларны укыганда, шушы бәләкәй генә, әле бу күп түгел. Хадисларны укыганда күпме без укыдык сезнең белән яхшы хылык турында хадислар. Һәм шушыннан соң бер кеше әйтә аламы ислам дине явызлык дине, афат дине дип? Юк, әйтә алмый. Әйтә алмый. Һәм бүгенге көндә шулай дип әйтүчеләр бу инде ислам диненең дошманнары, я инде булар ислам дине турында бер нәрсә белмиләр. Булар ислам дине турында беләләр фақат каян карап? Телевизордан карап, радиодан тыңлап. Чынлыкта ислам дине Алла һәм аның илчесе безне нәрсәгә чакыра? Яхшы хылыкка, яхшы мөнәсәбәткә, яхшылыкка. Гаиләңдә булсынмы? Туганнарыңда булсынмы? Күршеләрең белән булсынмы? Башка кешеләр белән, чит кешеләр белән булсынмы? Мөселманнар арасында булсынмы? Башка дин кешеләр белән булсынмы? Һәм исламда юк начарлык, юк явызлык, юк үтерү, юк афатлык. Аңладыгызмы?